Бүген физкультура дәресе булмый икән. Башка көнгә күчергәннәр. Буш вакыт булды менә. Әйдәгез уйлыйк. Нишлибез? Кая барабыз? Башта китапханәгә барсак әйбәт булыр иде. Кем ничек уйлый? Мин кинога барырга телим. Хи, киноны компьютердан да, телевизордан да Буш вакытын һәркем үзе теләгәнчә үткәрә ала. карыйбыз бит. Кеше сөйләгәндә аны бүлдерү әйбәт гадәтме? Үпкәләмәгез, егетләр. Рүзәлнең фикере белән әлбәттә без килешәбез. Ышамаса да кеше сүзенә колак сала белергә кирәк. Безнең кимчелекләр турында да әйтегез. Без рәхәтләнеп кабул итәбез. Юк инде, кызлар үпкәчел була бит. Һәркемнең үз фикере. Кеше менә шулай коллективта да тәрбияләнә инде. Килешәбез. Дусларың күп булса, бик рәхәт. Кыскасы, минем мондый фикерем бар. Әйдәгез хәзер бергә боулинг уйнарга барабыз. Әйбәт тәкъдим. Без риза. Спорт белән дә шөгыльләнәбез. Бергәләп күңелләшәбез. Ялда итәбез. Киттек. Туктагыз. Тәлинкәләрне кем җыя? Үзем. И әйбәт тә инде сез кызлар. Иретергә оста булсагыз да, сездән башка яшәү күңелсез.